ташышулар, мөхтәрәм телевизор караучылар. Әйтәгез әле, қатырақ алқышлыйық, бізде бит бүгін бәйрәм! Казан Мегасының гала концерті. Бик мөһим чара. Biz bu oyunға февральдан бирле әзерләнә башладык. КВН мәктәпләрен үттек, сайлап алу этапларын уздык. Һәм дә инде ниһаять күрештек. Командалар, шаяртабызмы? Дуслар, чыгыз, сәхнә җылынды бугай. Әйдә сандугач, үтә сине теләгемдә, синең лавың яласың минем яшь йөрәгемдә. Нигә безне беркем дә каршы алмый? Соң безне белмиләр бит, чөнки без беренче тапкыр катнашабыз. Алайсаң танышыйк. Сезнең каршыгызда 10-нчы гимназияның 10-га командасы. Салам алейкум! Bombastic, tell me fantastic. Touch me on me box, she says I'm Mr. Rowe. Bu siznekimi? Безнеке? Татмак янда оңнап ята иде. Алып китегез. Яра, рәхмәт. Гаиләдә булган хәл. Салам алейкум, батька. Исәм улым, ни дип билгеләр алдың? 4-2-ли, 4-2-ли, 4-2-ли. И одна единица. Сәләмәти, сәләмәни. Исәм улым, ни дип билгеләр алдың? 4-5-ли алдым. Молодец, барашара утыр. Миңа? Кем эшләми, шул ашамый. Аха, будто үзегез эшлисез инде. Көне буе мине өйдә көтеп ятасыз. Вот именно. Гел икелегә укый торган бала беренче тапкыр 5 алып кайтты. Тавышланма. Әйдә, кем звонокка бас. Әйдә. Суефа. Команда. Без улым, без. Әтием белән әниен. Исераганда алдыгызмы? Әйдә. Кая гүзәлез? Аха. Кирегез. Пакетларны кухняга илтегез. Математик стелдә ята, ишен эшләргә онытмагыз. Ярар. Хаким, син бөтенләй укырга теләмисең. Әгәр дә шул ук рухта дәвам итсәң, синең әтиеңнең чәчләре ак булачак. Сания Гимранна, улыңа бик зур бүләк булачак иде. Ә ул инде күптәннән пеләш баш белән йөри. Дуслар! Менә автобуста кечкенәләргә алдагы урын бирәләр. Әйдәгез без бу уенны автобус дип күз алдыбызга китерик, һәм сез безне алга үткәрерсез. Сезнең каршыгызда 10-нчы гимназияның 10-га командасы чыгыш ясады. Рәхмәт! Кара әле күземә, миндә карама күзеңә, аннасың бар. Хәерле кич, дуслар. Сезнең алдыгызда Килешләр КВН командасы. Сәлам! Иптәшләр, ул кыз нишле безнең мәктәптә? Ул бит вообще морҗа. Мина Щитаноев. Что она делает в татарской гимназии? Вы издеваетесь, Мин Щитаноев? Nima qiladi bu qiz bizga kelib, shundan? Да, һәм бер нәрсә аңламыйм. Менә бу театр ичмаса. Камилә, син ник булай чыктың? Миңа монда шый, мин монда калам. Халатлары да бар. Уф, ни эшлисең инде? Бар, киенеп чык. Сиңа монда яшәргә беркем дә рөхсәт итмәячәк. Син аны минем бабайга әйтеп кара. Телевизорын күптәннән монда китереп куйды инде. Танышуны дәвам итәбез. Бу Әдилә. Ул яңгыр ярата, ләкин зонтик белән йөри. Ул кояшны ярата, ләкин күләгәдә йөри. Мин дә яратам дигән иде. Белмим кем белән йөридер. Яратам, бәттә китте. Соң мин синең янга килгәч, син бит мине күрмисең. Ул сине генә түгел, бу ике ярык аша безне дә күрми. Нәрсә? Күрәсен килә күрә. Иптәшләр, карагыз әле. Әгәр дә ислам күрәзәчә булса, аның 3нче күзе дә шундый булыр иде микән? Да, бу сүзләрне син әйтергә тиеш түгел идең, конечно. Җиттән дә миннән көләргә. Мин хәзер үземне абыймы чакырам. Салават абый! Салават абый! Салават абый! Диләр шулсык. Эй, бу бит безнең башкорт егетебез Салават. Тәккәм сиңа? Сиңа түгел, сиңа. Тәккәм сиңа тия. Бер генә шалтыратам. Менә үзләре дә шалтыраталар. Алло? Ага, диктуйте. Язам.
Нәрсе анда? Диктант. Олып қоялы телефоныңны. И вообще сенің маршрутный листің қоя? Болды жетті башлайбыз. Мен кішкене гына миниатюралар алып келдім. Әлбәттә, сен зорларны алып келе алмайсың да инде. Шепши татар бабайы шыгар кибетіне кіргеш. Душка, меңа 1 ипи и 2 алма. Дедуля, я вас не понимаю. Ну, 1 ипи и 2 алма. Нет, не понимаю. Ну, 1 штук ипи и 2 штук алма. Аңғыраба, шыңды аңламайсың. Вообще ничего не понимаю. Туқта. Абылай, аңлайсың ма? Әлбәтте аңлашыла, бабай. Бізде нәрсе генә юк. Нет, не понимаю. Бабай, пішіріп келген бәлішім бар. Жылытып берейін ме? Һәр бір автобуста мындай кешеләрне очратырга була. Мында хата. Китегез әле моннан. Мында да хата. Китегез дим, сезнең ни ишегез бар анда? Оқымасаң, минем кебек кондуктор булып йөрерсең. Менә мында да хатаң бар. Безнең мәктәптә ярминкәләр шулай үтә. Мин торт алып килдем, чөнки минем әнием пешекче. Мин уклау алып килдем, чөнки минем әти балта остасы. Эй, син монда берәр тыйылган әйбер сатасыңдыр инде, әйме? Yok, мен просто киімдер сатам. Язым болғансың бей татлы назым. Қадірлі дуслар, біз бүгінгі ойында жеңсек, өзімізге бәйрәм ясыйбыз. Мен узбек, мен плов алып келем. Мен башқарт, менен қымыз. Мен әрмен, мен шашлык алып келем. Мин мишәр, чәй алып киләм. Мин татар, қоя келерге. Сезнең алдыгызда Килешләр КВН командасы чыгыш ясады. Рәхмәт! Бик бергә егеткәй, вәттишмәсәм кыздыра, бик барсын уздыра. Сәлам Казан, исәнмесез? Сезнең алдыгызда 20-нче гимназияның. Туктагыз, безнең команданың исеме дә юк бит әле. Әйдәгез, хыялыйлар булыйк. Юк инде, хыялыйлар ул авылга 10 көн буена ял итәм әле дип кайтучы кешеләр. Әйдә адымнар булыйк. Акча җитми, Олайса килешләр булыйк. килешми. Бәлки кызган пәрәмәшәр булабыздыр. Кемдер пәрәмәш дидеме? Настоящий пельмень, а внутри много-много мяса. О, сәлем, әбидә үскән Гарри Поттер. Нинди Гарри Поттер булыйм мин? Юк, син теге Винни-Пух мультфильмыннан Савуня бит әле. Нәрсә тагын уйлап чыгардыгыз? Мин бит татар егете. Кара, бу бит теге Хасбик. Туктагыз әле, сезгә исем кирәкме? Әйе. Ул нинди булырга тиеш соң? Татарча булсын. Җиңүгә ирешә торган булсын. Мулланың кулын кысып, мәчеткә керә торган булсын. Алайса сезнең алдыгызда 20-нче гимназияның түбәтәй шутыга командасы. Китте. Мәктәптә булган хәл. Син точно авырыйсың, бар еңә кайтып кит. Оныклары бабайларына бүләк ясаган. Ох, яхшы бүләк ясадык бабайга. Әйе, мотоблок шәп бүләк. Менә бу аппарат ишмасам. Әйе, әйбәт бүләк. Параличта сукмаган булса. Әйдә бабай, киттек, мотоблок тигендә. Түбәтәй. Биология дәрсендә булган хәл. Сорауга җавап бирә Данил. Әйдә, сөйлә инде. Юк, сөйләмим. Әйдә, сөйлә. Ашамыйм бит мин сине. Ничек инде ашамасын? Мондагы скелет каян барлыкка килгән соң? Кем ашаган аны? Түбәтәй. Һәр гаиләдә үй эшен төрлечә әзерләр. Әтияни, миңа гаилә рәсемен ясарга кирәк. Кемнән башлыйбыз? Әнә,
әтегінен башла. Башын ясамасаң да була, бұлай да ақылы жоқ. Қолын қысқарақ яса, қолынан бір ішті келмей. Әнеңнің орына мына шындай тіл ясап қойды. 2 кірпік һәм 1-2 тырнақ житі анарға. Шулай міне? И, Масяня, сені гіне ясым мен, сен гіне мұнда кішіге ашағансың. Шығышыбызны директор сүзлері білән тамамлыйбыз. Қарағызанда езіме қызлы кетірмәгіз. Құяш астында басып тұрмайлар инде. Сіздің алдығызда 20-ші гимназияның түбәтті іштіға командасы еді. Рахмет! Сәлем, сіздің қаршығызда Bubblegum командасы. Туқталі, біз бит татар лигасында. Біз Bubblegum бұлырға дейміз. Білгенігізсе Bubblegum ұлсағыз. Шуан көрі бізні шейнеселер де бізге бары бір. Біздегіне партлар тұра. Біздің білен сөйлешкенден соң ауыз ара. Міне шынды енді біз Bubblegum командасы. Сәлем! Алсу, сен ненде болтларда үшіп ересің? Қызлар, менің турында хатитакта шигер язған. Салқын қордан Алсу басып келе, өзі күле, өзі сейкімле. О, точно, сен нәк мақамай. Қора шешлі, қора күнгірт көзлі, кекре аяқлы жан кесегім. Тәк қызлар, сіз мені ұнаттығыз мәлі? Адель, сен нәрсеге шықтыңсың мұнда? Шынки сіз, менсіз жеңе алмайсыз. Сен нәрсе, ришвет мәлі? Йоқ, мен Адель. Татар тілінде білмей беті ол, нәрсе керек ол бізге? Шәп, тәк, менем яңалық бар. Акбар сойын ақтында Татарстан гимн орына Салават Фәтхиддин'ın салқын шәй жырын қабыздылар. Бұл тарихта бірінші қәл қошан бүттін кіші гимнің сөзлерін біліп жырлады. Тәк, бұл да жетті. Тәк қызлар, менім жеңер үшін планым бар. Міне, қарағыз. Ник бұл мәктептің эвакуация планы бит? Дұрыс, міне бұл ішікні көрәсіз ме? Әгер жеңмәсек, бұл ішіктен бізді мәктептен қуалар. Так, Адель, бұл да жетті. Нәрсе Bubblegum, тәмі біткенші башлаймыз! Бір қойледе болған қәл. Қызым, аша ойынды бұтқаңны, аша! Йоқ, ашамайым. Ашамасаң, обырлы қаршықты шақырам. Шақыры. Тойдырды қыз енді ашамаймен жұман не бұтқаны. Екларға айтқаш башқа ненде үйлар келе? Нишлеп, салам алейкум бар, әпішен алейкум йоқ. Элвин Грейнің башындағы ойлары да автотюн білен яңғырыймы? Нишлеп, пішмақның пішмағын тішлеген сайын, пішмақлары көбейе? Әбі, жеттейінді, еқларға да бермейсің. Хәм ақырда сізге радио кастингні көрсәтірге болдық. Встречайте. Тыңлаушылар, хам хәзір бірінші хам бірден-бір қатнашушыбызны шақырабыз. Исәнмісіз? Сіздің білән өмсейіміз көнпісі. Ішләпміз көнпісі? Потому что бірінші жыр кеттік. Контролеш бұлғанда отличникларға бағышлана. Бұлтыр әлі янарыма. Тағын бармы? Бар. Илсия Бәдреддиновна өз концертында дүе көрдік. Бомба! Нинди бомба инде? Біз нәрсе зоопаркқа оқшаған мәлі? Біздің класста зоопаркқа оқшамаған. Нәрсе? Кепсте! Бізді бит балалар тыңлай. Балалар дегенге. Әти ұлына мәктепте бірлі олмасқа құша. Алма. Тәк, сіз... Грейнің хотынына ирініне герпес шыққанда. Йоқ, бұл бізге келішме. Ул Грейға андай халетте сәхнеге шығарға келішмей. Нәрсе? Жыр. Егідан шыққаш. Yazmadım, yazalmadım. Сө, кетігіз әлі? Там бір гіне қалды. Папа Карлыға онықлары қойтқанда.
Kayınlarım, kaytıp kilem tağın kayınlarım. Eytler usta! Jüri əğzələri, bizə kubok birgəndə soğuz reklamısınдағы kubok ikini birigiz. Sizning bilan Bubblegum komandasi edi. Білесізме, біздің команда театр үшін бик келіші. Бізді бар кәже, сарық, шүрәлі, һәм бұл бар тек оның турындағын әлі. Қызлар, менің егітім ташлады. Эх, мұтырым, Нариманчик. Мә, ал. Yok, енді сенікі бітті ал. Ал, менде тағын бар. Кімдер айтты, бұл командада біраз юмор жетмей? Yok. Алай, все нормально. Сәлем, бұл Гүлназ һәм ул біздің команда гардеробщица кебек. Да мен бір тапқыр ғана сенің курткадан 15 сум шығардым. Чо сен, а? Туқтағыз әлі, біздің иңізді актриса қаясын? Ну, білмейм. Хәзір ізләп келем. Қызлар, қарағыз. Біздің бірінші тішіміз шықты. Дилері, сен жүлер ме? Мен жүлер түгіл. Мен су анасы. Ути. Кеттік балам, мұнда жиын 40 кішілер гіне жиылды. Йөрі ғауызлар жітіға командасы. Кеттік! Татарстанда телефон доверия. Алло, здравствуйте. Меня никто не понимает. Нәрсе? Ну вот опять. Ма, кире ал. Нәрсе бұлды? Ана ақшасы бітті бет. Эх, сен. Сәйер ограбление. Бетіңізге тұрға бұл ограбление. Усмейсің. Қорықмағыз, мен сіздің құтқарам. Өсәсін, сен де өсәсін, қорықмай, сен де өсәсін, тоқта! Көз алдыңызға кетеріңіз. 2055 ел хәзина өзләчілер. Таптық бұғай, диск. Астағанфирулла, кері көм. А корреспондентқа ашымаған кішіні тез танып бола. Бұл репортажны ясады. Юсупова Камиле, Ерөліне Гүлнәс, Мұхаммедгалиева Диләрә. Рәхмәт, сау болыңыз. Білесіз ме? Әгер де сізге біздің шығышыбыз ұшамады екен, бізге помидор ұрғыта аласыз. Қияр да ұрғыта аласыз. Сен нәрсе яратасың? Үшпішмақ бар. Үшпішмақ да ұрғыта аласыз. Ерғауызлар жытыға командасы. Рәхмәт! Сәлем, достар. Сізнің қоршығызда 13-ші гимназияның қызған пәрмәшлер командасы. Кеттік! Ей, қая кеттігіз? Әлігіне келдік бей? Қолда бәліш, бір қолда сүтлі шай. О, кімні көрем? Аңладым. О, рахмет. Яратайынды ол, менің рәсім ясағанны. Миләүшә. Әйе, точно, Миләүшә. Миләүшә, сенің әтейің алай-былай мәктәп директоры түгел ме? Юк, синең бит әтиен мәктәпнең директоры. Әйе, тағын. Синең әтиен мәктәпнең директоры. Yes! О, әти шалтырата. Көрдің ме?
Нәрсе алмыйсың алайса? Дәрістә отырам дип уйласын. Ниһәтле калды анда 5 минут. Шуңа күрә без Кыздырабыз! Баланың Яндекс Аксис булачасы кичкенәдән үк күренә. Балалар, дәрес бетте. Сау булыгыз, Миләүшә Ринатовна. Ә сез миңа эше билге куярсызмы? Нинди билге? Симит 1-нче класста наклейка. Отзыв. Миләүшә Ринатовна. Хезмәт дәресендә. Так, балалар, бүген дәрестә урындык ясыйбыз. Абый, ясадык бит инде. Молодец. Так, балалар, бүген дәрестә стель ясыйбыз. Абый, стель теге дәрестә ясадык бит. Молодец. Алайса, утырыгыз, стель артына языгыз теманы. Ничек урындык белән стель ясарга? Әллә нисәр балалар китте хәзер. Кунаклар килер алдыннан. Улым, хәзер кунаклар килә. Өйне ялт итеп җыштырып куй. Ярар, моны ковер астына, носки диван астына әзер. Туракан, нишлисең? Әзерләнәм, безгә дә кунаклар килә. Чика фотосессияда. Матурым, фотога төшерәле мине. Мин чикамы. Әлбәттә, чика. Бит экстрасенсов тапшырынан бюджет версиясы. Юк. Ай, ушак менә монда. Авылдагы романтика. Шәһәрдән авылга кайткан кешеләр, бәрәңге утырта беләсәгез, кагылмагыз инде шуңа. Татар малае рус әдәбиятеннән имтихан бирә. Сайфуллин готов? Готово. Стиха. У лукоморья, значит, дуб зеленый, алтын цепочка на дубе том, и днем, и ночью Ильгиз ученый. Какой еще Ильгиз? Ну, писай минем, Ильгиз. Все ходит по цепи кругом. Направо пойдет жерлый, аж сердце дынгр-дынгр. Налево, а налево он у меня молодец, не ходит. Там еще девчонка с одной ногой на ветке висит. Русалка. Наверное, не вникал. Там еще коттедж большой на вот таких курьих ножках. А нам такой аж получается. Все, Сайфуллин, садись. 4. 2. Еще 2. Я же еще Снежную королеву выучил. Анда девчонка вот такие холодильники продает. Все, Сайфуллин, баркит. Сезнең каршыгызда 13-нче гимназияның кызган пәрвәшләр командасы булды. Рәхмәт. Нәрсә булды? Менә сәхнә артында шундый матур кызлар басып тора име. Шулар янына килеп, сез алтын кызлар, ник шаяртмыйсыз дигәнем үземә дә уят булды. Шушы артында нәфкатавы басып торган булса, энем бик түбәнчелеккә төштең син дигән булар иде. Аңлашыла. Алай җырланмый бит ул. Беренчедән, сез матур кызлар. Икенчедән, ник шаяртасыз ул? Ничек инде алтын кызлар командасы бит әле чыгышын да ясамады. Соң шакыра иде, шаяртсыннар. Каршы алыгыз сәхнәдә алтын кызлар командасы! Сәлам достlar. Сезнең алдыгызда 16-нчы гимназияның алтын кызлар командасы. Безнең команда бары тик кызлардан гына тора. Нигә безнең малайлар юк? Соң башта безнең 3 малай бар иде. Репетиция вакытында 2 генә калды. Хәзер вообще берәү дә юк. Кайсыгызда бузык бар? Миндә. Тиләре, син ишеп таба күтәреп чыктың. Мин бит Кукмарадан. Шуннан, мин Шаулыдан, Блегин КамАЗга утырып килмәдем. Ага, мин Вашазнакаян. Дәвам итегез. Уен алдыннан безгә сайларга туры килде. Матур иттереп бизәнергәме, яки кызык материал языргамы? Ну нәрсә Диана сөйлә? Эй, ярар. Миндә дус кызлар бер-берсенә җырлый торган җыр бар. Минем белән барасымы йомышымны үтәргә, яннарымда калырсымы ишек тотып торырга. Диана, нәрсә җырлыйсың син? Монда җырлар җырларга ярыймы инде? Име диле, сиңа да җитте.
Туктагыз, миңа шалтыраталар. Кім шалтырата? Тагын теге инде Илдус, Колобок. Илдус. Неге ол Колобок? Миннен китте, синнен китте. Миннен ките алмады. Ну, син түлкі. Кстати, біз алтын қызларына түгін біз әлі оңған қызларда миниатюралар әзірлеп келдік. Ну чо қызлар, көрсетеміз ме? Юк, мана күрсәтмейміз, қойтабыз да китәбіз. Ник әлбәттә күрсәтәбіз инде, башладык. Ике кыз очрашуы. Өлгірмейм. Тукталі, қой әлгірмейсің. Ябығырға өлгірмейм. Ей, алайық тұрышмайында Турция бар бір ябық еш. Даже Турция ябық әмин юк. Өзіңіз біләсіздер енді, қызлар арттырыға ярата. Мен аңа бір нәрседе жәлемәдім, қарап қына тұрдым, өстірдім, әуыл. Ник тырнақ сынайында нишләтәсің? Кибетте болған хәл. Исәнмісіз? Исәнмісіз. Сізден 200 сум картамын наличныйма. Сәғат білән төлейм. Үтті рәхмәт, сау болыңыз. Исәнмісіз? Исәнмісіз. Сізден 200 сум картамын наличныйма. Мен де сағатым білән төлейм. Туктагыз, сіз оңнамадығыз. Көз алдығызға кетірігіз. Бек те иқтибарлы егіт. Шешіңні ясаттың? Әйе. Орхидея салонында. Әйе. Әбу кофточкаң энчендемдан. Әйе. Атырнағыңны Ипа-Гузеевскиде ясаттың? Әйе. Матурым, семим шундай иқтибарлы. Конечно, картаның транзакциясын бик иқтибар білен қарап барам. Мультикның персонажлары қызлар болған болса, нәрсе болыр еді? 3 богатырь. Нәрсе болды ма? Әйді тағын біріне портретқа. 3 мушкетер. Бүйік патша. Біз вообще-то іші бізде бір киімнен жүрмейбіз. 3 дуңғыз баласы. Ей, өзін сен дуңғыз, аңладың ма? Ағиділді қарап, ұттырдым ала қарап, ұзайынды ешқымырлар телефонларға. О, сәлем. Сәлем, сен мұнда нешлеп ерейсің? 15 минутта ойын башлана бит. Мен де дәрістен қоштым. Нинди дәріс? Физкультура. Сенен былай да гүл қашып бересің бит. Білмейм, сен неше қаманда физрук тапмағандыр. Сен бит көрініп тұрасың. Әйе, бойымызым шыл менім. Біздің тіге йылдыз қаясың? Все люди как люди, а я суперзвезда. Біз әні йылдыз 2 в 1 деп ертәбіз. Бейді міні? Юк, 2 кіші үшін ашый. Сіз менім райдерні өтәдіңіз ме? Әйе, өтәдік. Барысы да сіз тілегенше. Текшіріп қарық, меңа кереги. Тауық, пельмен, 2 түрлі паштет, бал, конфет, варенье, шекләуік, самсаш, пішмақ, бәлеш, пицца һәм 2 кесе кепи. Матурам, сен бит диетада. Ну ярар, иписіз. Көз алдығызға кетеріңіз, оперный театрында үле тұрған аққыз шыннан да үлген. Нәрсе енді бұл? Шул болды мені енді миниатюра. Бау жиылабыз ба біз бүгін юқ ма? Хірметлі тамашашылар, сіздің қашығызда тігі Ни командасы? Біз башлаймыз! Кеттім! Ағиділді қарап, ұттырдым алға қарап, ұзайынды ешқымырлар телефонларға қарап. Тренировкада болған хәл. Амалия, әйді ояқтан дегіт тошны шығарып әлі. Әйді ташлы ұрыннан кетеді. Ағиділді қарап, ұттырдым алға қарап, ұзайынды ешқымырлар телефонларға қарап. Гитар дәрісінде. Итак, бүгін бірінші дәріс. Истә қалдырығыз, гитар ойнасын үшін қылларыны бик нық қысырға керек. Чөнки қылларыны нық қысқан шақтағына гитар ойнayacak. Міне, қысам, ол ойнамай. Сен жүлер мәлі, нығырақ қысырға керек.
Көз алдығызға кетіріңіз, қызлар арасында күреш болса, нәрсе болыр еді. Hürmetli tamашашылар, bugün күптен күтілген ярыш булачак. Амали белән Анелия bir зур бәлеш өчен ярышачаклар. Сез әзерме? Әйдәгез катырак алкышлыйк әле. 1, 2, 3, киттек. Кызларым, сугышмагыз, 2 бәлеш пешердем. Әйдәгез ашарга. Амалия, кара, икесе дә миңа. Исәнмесез балалар? Утырыгыз. Бүген бездә Бәйрәмов. Булат Бәйрәмов? Булат абый, сез бит ТМТВдә тәмле көрәшне алып барасыз. Мине дә чакырыгыз әле. Бергәләп тәмле иттереп көрәшеп алырбыз әле. Кытыртма әле. Булай да ашыйсы килә, имтиханны бирәсе бар. Кызлар, утырыгыз инде. Башлыйбыз. Кайсыгыз беренче? Мин. Әйдә. Увертюра сюита для скрипки. Амалия, син нишлисең? Син бит зумнан әйбәтрәк уйныйдың. Апа, мин булай уйныйдым. Амалия, ярар, аңладым. Зирәклегең өчен 4-ле. Yes! Булат абый, сез минем белән килешәсезме? Дәвам итәбез. Кайсыгыз әле анда Сабаши вальс уйныйды? Мин. Әйдә. Анелия, бу бит синең Сабаши вальс түгел, Ташбака вальсы. Апа, мин бит Куюкида яшим. Анда интернетны ачар тота. Мин ничек ишеттем, шулай уйныйм. Мискин. Ярар, утыр инде 4-ле. Ахыргы тапкыр күрсәтәм. Исегездә калдырыгыз. Апа, сез нишлисез? Минем дә бит повышение квалификации зумнан узды. Хөрмәтле дуслар, безнең тегени командасы турында яңа җыр туды. Гитара қолымда. Гел кызлар уенда, уйламый тор әле, уен вакытында. Әгәр җиңелсәк синең аркада, акча бирмибез кайтырга таксида. Акча кирәк миңа таксига, мин акчаны җыям яңа носкига. Сезнең белән бүген шушы сәхнәдә тегени төркеме рәхмәтлебез сезгә. Selam dostlar, sizin aldığınızda Hıyallılar Jıyılma komandası. Niçin hıyallılar? Çünkü kimdir işçi? Kimdir işmekar? Kimdir onun hatını bularak hıyallana? Мин историческийга кирге жыйнам. Нәрсәгә? Тарихчы буласыңмы? Юк инде, сторислар төшерәм. Минем әним табиб, әтием табиб, мин тиктокер булам. Ник? Кемдер авыру бурга тижип инде. Кызлар, егетләр, әйтегез әле бөтенебездә нефтче булабыз. Нәрсәгә? Качан итәбез? Выпускныйдагы булган хәл. Җыелыгыз әле. Җыелыгыз тагын. Син артка, син алга, кулларыгызны җыйнагыз. Аха, тагын. Ну, менә шулай торсагыз, тулай торакка сыясыз инде. Тапкыр яңгыр сүндерүче. Илнур, шуңа җитми. Аңладым. Яз һәр кешене үзенчә хисләндерә. Күз алдыгызга китерегез. Яшь пар болында. Ярата, яратмый. Ярата, яратмый. Ярата, яратмый. Годен, не годен, не годен. Годен. Хәбәрләр алып баручысы операциядә. Коллега, скальпель. Казан мәктәбендә скандал. Ремонтка дип җыелган акча чыннан да ремонтка китте.
Бездән имтиханнар җитә. Дога өйрәнүче укучылар саны артты. Акалганнары тагын 3нче телефонга акча җыя. Америкада президент үзгәрде. Россиядә дә президент үзгәрде. Яхшы якка әлбәттә. Ләкин үзгәрде. Наркоз эшләмәдеме? Сәгать 5 бит, аның хәбәрле вакытта җитте. Заманча мәктәп. Делаю вдох, так пахнет Диор, я искал. О, бүгін яңа звонок. Трендлар үзгәреп тора. Укучылар дәрес тамам. Укучы апа, сіз біздің журналда белгіләмейсізме? Сізні старыстығыз Инстаграмда белгіләп шықты инде. Үй ішін Твиттерда язам. Иртәгә бушлай фотосессия киініп келерсіз. Саған субботник. Қадірлі тамашашылар, біз ойын алдынан лиганың директорына келдік те әйтәбіз. Шул ойынны жинсәк, аннары финалда 100 000 ұтып, команда білән рәхәтләнеп ял етер едік инде. Кім жеңер екен деп сұраған едік? Ол бізге қорап тұрды да, хыялылар дейді. Ярар күтіп тұрабыз. Хыялылар жима командасы, рәхмәт. Сіздің алдыңызда Одымнар КВН командасы. Әйе, Бортик біздің мәктәп Шаймиевның сарайы деп атала. Одым? Әйе, Бортик біздің мәктәптәгіне Тукай бәйрәміне Тукай өзі келіп шигыр сөйледі. Одым? Әйе, Бортик біздің һәр оқушының машина орны бар. Сен нәрсе сөйлейсің? Аны барыбір кімде білмей. Одым, Менә инде якыннан таныштык. Директор. Егетләр, кызлар, телефонда акча бетте. Әйдәгез әле бераз йөреп алыгыз әле, әйдә хәрәкәтләнәбез, киттек, әйдә селкенәбез. Всё, аңладым. Гафу итегез, бу безнең директор, аның гиги за шаги тарифы. Шуңа күрә без Одымнар дип аталабыз инде. Гомумән, директор Казан лигасы турында белгәч, иң нарын, иң матурларын җыйган. Калганнары белән хәзер таныштырам. Нәрсә? Сен мине икенче сорт дип әйтәсең киләме? Хәзер егетемне чакырам. Матурым. Кем минем матурыма, кояшыма, җан кисәгә кеп тиде? Синме? Син! Бар кит моннан. Тагын алдады что ли? Камилә? Ләктеме? Ләктеме? Орынга бас. Ярар. Уф, Камилә. Ярар, Нариман, тынычлан. Сәхнәгә 6нчы кеше чыкса, нәрсә булыр икән? Белмим. Әйдә тикшереп карыйк. Әйдә. Эй, дуслар, нәрсәсең бу? Әйдә кире алмашабыз. Күргәнегезчә безгә барыбер нинди состав белән уйнарга, шуңа күрә кем нәрсә әзерләде. Математика укытучысы. Хәтерлисезме сез бездән сораган идегез? Нәрсәдән анда көлеп утырасыз? Безгә дә күрсәтегез. Карагыз, сезнең өчен. Циклоп пират. Сез кая? Тиле корга. Алло? Йора, егетләр, афәрин кызлар. Сез нәрсә әзерләдегез? София мәсәлән. Ул сине аңламый бит, татарча бер генә сүз белә. Марҗа. Менә шул бер сүзне белә дә инде ул. Башы эшли икән, мин була гына бирешмим. Ярар, җиңдең. Так. Ибрагим, син нәрсәгә монда чыктың? Безгә ничек барыбызга да сәхнәдә уйнарга икәнне уйлап таптым. Опа, ничек? Миниатюралар куярга. Киттек. Язмадым, язалмадым. Авылга кайткан оныклар май бәйрәмнәреннән соң шәһәргә китәләр. Мә улым, сиңа бәрәңге капчык. Ярар, рәхмәт әткәй, кирәкми иде инде. Мә сиңа да кызым. Әйдә исән сау тагын кайтыгыз. Ярар, давай әткәй. Киттеләрме?
Gittiler şu. Yarı ele bağlar var. Bu işi bir rengini koyup bitirirdik. Eyden de soğan kişir var eli. Adımlar Mektebi'nde Aşık İşikler Günü. Eyde. Kırgız. Rahim itigiz. Mene indi. Bizning mektepte Aşık İşikler Günü. Bu nindi bankalar? Uzun sin banka, bu plafon. Mene, otta birdiler, fanariklarınızı söndüre alasız. Ama da kırınıgı ne? Bu kim? Bu direktor. Нишлеп ятасың мында? Ol bit hoca, koyatili şunda yata. Eydegiz men sizge bizning auditoriyani ko'rsatam. Auditoriya? Mektepte? Mene bit. Auditoriya, BMW toriya, Mercedes toriya. Bu ideyalarning hocası. Har bir kabinetga o'zining mashinasini qo'ygan. Yora, eydegiz men sizga kitobxonani ko'rsatam. Kitobxon. Bunda kishilar o'shilar. Osh bo'lsin. Salatlar. Bu bizning учительская. Учительская? Balki учительская? Qora. Uçti malay. Ertege ettiğim mektepte bulsun. Yürü. Ha? Yarar mı gittim? Sibirge. Hayırlı yol. Bu kim? Bu bizning vaqtyor. Yora, yigitlar. Sizga bizning maktab o'shadimi? Bilmayman, нишлептер o'sha bitmaydi. Bey, bu maktab o'shamasa odamlar точно o'shar. Anda как раз Aşık İşikler Günü basseynli. Oxirdan so'zlar aytasi bor. Jingilsak, mana shulay aytib bizni maktabda topdi eshaklar. Rahmat. Hozir endi jürilerning komandalarga baya beru vaqtlari kelib jetdi. Ko'rganingizcha, olarda sonli bilgilar tugul, smayliklar. Shunga ko'ra, komandalarning maqsadi eng ko'p yilmaya turgan smaylik jiyu. Dürüst, chunki tegindiy bilgilarni bizga maktabda qo'yganlari da jetdi. Aydagiz boshliq, birinchi bo'lib chiqish yasadi. 10-chi gimnaziyaning 10 komandasi. Bu jurni eshitganda ortimdan qobat. Yılmayalar 5 yılmayı buldu. İkinci komanda etib chiqdi kelishlar KVN komandasi. 4 yilmayu Ismoilga ham 1 ming so'm. 20-chi gimnaziya Tuvatday komandasi. 5 yılmayu Ismoilga jiydilar Tuvatday komandasi. Bubblegum KVN komandasi. Yaratgan kushing seni yaratmaydi. Shulay 4 yilmayu ham 1 ming so'm. Yirik qovuzlar komandasi. Jonathan Tulilar. Shulay 4 yilmayu ham 1 ming so'm. 13-chi gimnaziya Qizg'on Paramashlar komandasi. 1 ming so'm ham 4 yilmayu. Malatsi, aferin. 16-chi gimnaziya Oltin qizlar komandasi. 5 smaylik yilmaya. 27-chi gimnaziya Tegani komandasi. Malatsi, aferin. 5 yilmayu Ismoilga jiydilar. Hamda 74-chi maktab xiyolilar. Dur yılmayu ham 1 ming so'm. Beygini yumg'oqladi. Adımlar komandasi. O'ylaylar. Malatsi qizlar, yigitlar. 5 yilmayu Ismoilga. Endi ikinci etapga ko'chamiz. Komandalarga jüri Tatar maqallarining, aytimlarining, sınamışlarının başını aytacaklar. Komandalar qiziq etib tamomlarga tiyish. Boshli Bulat abi Bayramov. Hayırlı kech. Meni maqal shunday ona sütü bilan kirmaganmi? Devam etib o'tiramiz. Komandalar o'ylaylar. O'qituvchilar aytirga yarataydi bu maqalni.
Мен үземдә укытучы буларак укучыларга әйткәнем бар иде ул фразаны. Әзерме? Ана сөте белән кирмәгәнне, Күрше сөте белән керер. Яра. Ана сөте белән кирмәгәнне. Сагыз белән кертегез. Ана сөте белән кирмәгәнне. Ата сөте белән керер. Рәхмәт. Ана сөте белән кирмәгәнне. Салават абыйның кәҗәсеннән керер. Ана сөте белән кирмәгәнне. Мәктәп белән точно кермәс. Ана сөте белән кирмәгәнне. Конфет ашап кермәс. Ана сөте белән кирмәгәнне. Кукмарада пешкән ризык белән точно керми. Ана сөте белән кирмәгәнне. Римин белән керер. Кайыш була ул татарча. Ана сөте белән кирмәгәнне. Назарбаев кумысы белән керер. Ого! Хәзер инде сүзне Илнас абыйга бирәбез. 7 кат үлчә. Бер тапкыр кис. Вай, молодец. 7 кат үлчә. Бер тапкыр аша. Эй, тукта, бер тапкыр яз була бит. Молодцы, Визор Ахмед. 7 кат үлчә. Бәре бер каяк була. Рахмет, молодец. 7 кат үлчә. Аннары ательега бар да кит. 7 кат үлчә. 8-нчесендә үлче. 7 кат үлчә. Бары бер җиңелрәк булмыйсың. 7 кат үлчә. Бер кат кис. 7 кат үлчә. Моны үлчисе дә юк. Рахмет. 7 кат үлчә. Мәңге Салават Фатхетдин онытыңла. 7 кат үлчә. Ничә кат үлчәсәң дә Альмир барыбер үсмәс. Аңлыйм. Молодцы. 7 кат үлчә. 10 тапкыр кис. Молодец. Все булды, рәхмәт. Инде сүзне Рамил абыйга бирәбез. Кем эшләми, шул... Кем эшләми, шул... Ашый. Афарин. Кем эшләми, шул... Шул блогер. Актуал. Кем эшләми, шул... Фрилансер. Дөрес. Түбәтәй. Кем эшләми, шул... Шул Путинны он кем тыңлый? Яхшы. Кем эшләми, шул... Шул ялкау. Дөрес. Бу команда прям этот, бәрәгенә. Кеплар. Кем эшләми, шул... Яклый инде. Кем эшләми, шул... Аштан үлә. Кем эшләми, шул... Эшләтә. Эшләтә. Ярар. Эшләтә. Дөрес. Кем эшләми, шул... Шарлатан. Бизнесмен әйтсен. Кем эшләми, шул... Мин әлбәттә. Рахмет. Кем эшләми, шул... Үсми. Нормально. Салават абай әйтмешчә, икенче төбәгә үзгәрттек. Бүріні күп бажасаң да. Бүріні күп бажасаң да. Туймыйсың. Бүріні күп машатсаң да. Рифат абый бары бер күбрәк ашый. Бүріні күпме ашатсаң да. Аю шикелле булмый. Бүріні күпме ашатсаң да. Кеше булмый. Бүріні күпме ашатсаң да. Миңа бары бер күбрәк сыя.
Burunu küpme aşatsan da. Baribir kite o men bilan nebiga qo'ymadi. Burunu küpme aşatsan da. Şul tuktamay. Burunu küpme aşatsan da. Yarar, bütün aşatmayım. Rahmet komandalar. Burunu küpme aşatsan da. Baribir ul qo'yan ortidan chegirashak. İng tatlı til, tuğan til. İng tatlı til, tuğan til. Әйтті үйірі шатырған тілі. İng tatlı til, tuğan til. İng temsiz til, ot tili. İng tatlı til, tuğan til. Lakin әтінің римini bilen nıgıran anlaşıla. İng tatlı til, tuğan til. Ayırışı şıgırdandan. İng tatlı til, tuğan til. Benim kıyaşım tatlırak. İng tatlı til, tuğan til. Lakin yatlamayım. İng tatlı til, tuğan til. Ayırışı şin şuşa. Rahmet buldu. Şundan bilen improvizatsiyalashın tamam. Hazır jürilerge kengashlashuv uchun vaqt berek. Jüriler belgilagan vaqtda o'zi bizning Qozon ligasining uyushtiruvchilarini da sanab ketasi kela. Qozon shahri munisipal birdamligi boshqarma kabinetining Ma'arif idorasi. Tatar KVN ligasi. Akamat ijod birlashmasi. Bunga choraning ma'lumoti partneri Tavlik aylanasi ishlovchi birinchi Tatar bolalar kanali Shayan TV. Biz endi boshlaymiz improvizatsiya nominatsiyasidan. Haligi nominatsiya uchun bo'lakli bizning Ramil Akdiyev, alqishlar. Unungan KVN komandası. Yaratgan kışın seni yaratmayım deyse de. Ko'chamiz kelasi nominatsiyaga. Alda bo'lsa endi bizning eng yaxshi nomer nominatsiyasi bizning bo'lakli Elnaz Garipov. Bubblegum radyo topshiruv. Автотюн. Elvin Grey. Eng yaxshi mazak nominatsiyasiga kelib yetdik. Hamida ana bizni topshiradi. Tataristonning o'tkazgan artisti Rifat Abuzaripov. Kelishlar komandasi sizga. Hamida eng yaxshi aktrisani belgilar vaqt kelib yetdi. Uning uchun sizni topshiramiz Bulat Bayramovga. Yirik ovozlar. Eng yaxshi aktyor ismini belgilaymiz. Qazdir Albert afandiga so'zni topshiramiz. Eng yaxshi aktyor Rustam Xayolalar komandasidan. Rustam, biz seni tabriklaymiz. Edi. Sen haliga bo'lakka Rustamdan loyiq. Uchinchi o'ringa ikki komanda loyiq bo'ldi. Qizg'an faramashlar ham Tubatay komandasi. İkinci o'rin adamlar sizga. Malatsi. Ding oltin qizlar komandasi. Hamida bizning qizlar birinchi o'rin. Qarasalar endi motor kubok bunda yozilgan. Qozon ligasining Grand Prixi. Tegani komandasi. Qozon ligasining Grand Prix laureati Tegani CHTK komandasi. Tabriklaymiz sizni. Eng şeflere, Tatar yaşları.